Hürmetli televizor караучылар, кичке тапшыруларыбызны алга таба дәвам итеп, бу минутларда без сезнең тәбрикләү хатларыннан төзелгән җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Һәм мин бердән-бер тәбрикләү хатына күз салам. Хәерле кич, хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре. Сезнең эфир аша Курсабаш авылында яшәүче кадерле энебез Сәләхиев Зөфәрне 50 яшьлек юбилее белән котлап, иң изге теләкләребезне җиткерәсебез килә. Туган нигезебезне, туганлык җипләрен саклап, гаиләсе, туганнары өчен җан атып торучы, нинди генә эшкә тотынса да җиренә җиткереп, күңел җылысы биреп эшләүче ул безнең. Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләрен биреп, күңел тынычлыгы белән таза сау булып, сеңлебез Чулпан белән тигез, матур, бәрәкәтле гомер кичерүләрен теләп калабыз. 7 бала үстек зур гаиләдә, кеше булды 7 балада. Ә син, энем, бик тә кадерлебез, төпчегебез булдың арада. 3 апаңның кочагында үстең, әти-әни эшкә иретте. 3 абыең нинди эш башласа, сине һәр чак арттан ияртте. Тырыш, уңган булдың бала чактан, мәктәпне дә әйбәт бетердең, каникулда комбайнда эшләп, тәмен иртә белдең ипинең. Армиядан кайткач, хезмәт юлын милицияда син башладың, зур-зур казанышлар яуладың син, бер вакытта куркып калмадың. Россия Федерациясы министрының рәхмәт хатын тапшырдылар хәтта олылап, хезмәтең гел югары бәяләнде, мактадылар сине гел зурлап. Чечняны да үттең, исән кайттың, күп еллар син хукук сакладың, кайда йөрсәң дә син үрнәк булдың, ират җисемеңне акладың. Кайда гына энем эшләсәң дә, алга куйдың һәр чак намусны, авырсын мише син үтәп килдең, әни алдындагы бурычны. Авылыбызда үскән күрше кызы Чулпан белән гаилә кырдыгыз. Теләгебез аңлашып, яратып кына гел бәхетле, матур торыгыз. Балаларыгыз Нәргизә, Язнурга үрнәк әти булдың, чын-чынлап. Син терәге безнең гаиләнең, әниебезне тордыгыз олылап. Балаларга матур исемнәрне үзем куштым энем яратып, шуңа алар күңелемә якын, үзләре дә тора җан атып. Туган нигезебезнең тамыры нык. Син бит аны үзең төзедең. Кайчан кайтса, каршы алып тора, якты янган уты өемнең. Авыл халкы алдында да энем, ихтирам һәм хөрмәт яуладың. Нинди генә эшкә тотынсаң да, халык мәнфәгатен уйладың. Җитәкче дә булдың, депутат да, һәрбер эшнең рәтен беләсең. Олыларны зурлап олылыйсың, кешеләрне кеше итәсең. Тик кызганыч, газиз әниебез бакыйлыкка китте калдырып. Әй Аллаһым, риза булып ятсын, дугабыздан аларны калдырмыйк. Чулпан белән тигез олыгайып, балалардан күреп игелек, үзегезгә меңе белән кайтсын, кешеләргә кылган изгелек. Барыбызны да син якын күреп, кайгыртасың туган турында. Аллаһ рәхмәтенә ирешегез, икегез дә иман юлында. Шикер нигезебез балкып тора, йөзегез ачык кайчан кайтсак та, бик аз булыр сиңа кадерлебез, нинди генә рәхмәт әйтсәк тә. Мең рәхмәтләр сиңа. Алда да бул, туган җанлы, улы йөрәкле, без туганнар сезнең белән бергә 7 яктан 7 терәкле. Иң олы абыебыз Тәлгать арабызда булмаса да, аны да янәшәдә дип хис итәбез. Күркәм юбилеең белән сине бәхет телим, ныклы тазалык, синең хакта энем шигырь генә түгел, синең хакта җырлар язарлык. Сине яратып, хөрмәт итеп, Шәмәрдәннән Динара апаң гаиләсе диелгән әлеге тәбрикләү хатына. Әлбәттә, без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз. Бәхетле, сау-сәламәт булыгыз һәм якыннарыгыздан музыкаль бүләкне кабул итеп алыгыз. Заманзары бик күпләрдә, күрше-күршегә керешми, туганнар белән йөрешми саулык бирешми. Туганнар белән йөрешми саулык бирешми.
erişimi Allah'a şükür birgemiz Allah'a şükür birdenimiz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Siz min deyip mini size deyip Üzüle turganlarım Bu kimning tuğanlarısın Bu kimning tuğanlarısın Bu minim tuğanlarım Bu kimning tuğanlarısın Bu kimning tuğanlarısın Bu minim tuğanlarım Allah'a şükür birgemiz Allah'a şükür birdenimiz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Buna başı qara qarşı Eşimiz birge başımız Hasret görmesin başımız Hasret görmesin başımız Sağ olsun her kaysımız Hasret görmesin başımız Hasret görmesin başımız Sağ olsun her kaysımız Allah'a şükür birgemiz Allah'a şükür birdenimiz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Partayışır bizi tuğanlar Soğunmasın aralar Aralarının birdemligin Aralarının birdemligin Davam etsin balalar Aralarının birdemligin Aralarının birdemligin Davam etsin balalar Allah'a şükür birgemiz Allah'a şükür birdenimiz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Şın tuğanlar şey yaşadık Şın tuğanlar şey yaşayız Ellikte bugünde biz Ellikte bugünde biz Allah'a şükür birgemiz Hürmetli televizor караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге көнгә булган тапшырулары шуның белән ахырына якынлашты. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Назлы һәм күңелле язлар телибез сезгә.